Mında жылы күнләрне алып калыйк инде, рәхәтләндереп. Минем җәмәгатем дә карасын, күрсен. Менә шундый Франция җирләре дә бар икән жылы, шулай. Аллаһ Тәгалә бирә шундый жылы көннәр. Октябрь 17 градус, 18 градус, может 20 градус хәзер уже. Шулай. Бүлмәмдә аш итеп иссе биттем мин анда. Шулай. Ана кешеләр йөгерәләр. Спорт, спорт, спорт. Только спорт. Миңа называется туш кирәк менә ниндидер. Снимала вот так, да?